Сулар белән инде без үзебезнең өйләребезне дә гел дәүләт кертергә, өйләребезгә дә дәүләт кертергә тырышабыз. Шушы олы көннәрне инде без Ходай Аллабыз Иисус Христос биргән көннәр дип, инде чиркәүләргә килеп теләк иттек. Ходай безгә үзенең дәүләтен бирсен. Шушы дәүләт белән без инде Ходай алдына барырга тиешле булсак ие. Алиса.